Эфирден алықлар вақытта студияда Алтын Нуриева исәмсіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Меня оглушило, я вообще даже ничего не понял. Я начал отходить назад, он начал по Эльмиру стрелять. Вообще шок. Hücum konflikt atışqa kadar üsəm. 52 yaşlık İratны sağ астына алалар. Нық ярдәм итте, балалар үстергәндә нық ярдәм итте, карашты. Үзе бик иртә ятим калган ул, 9-нчы елгы сугыштан да кайтты. Бір ғасырлық тарихны ішіне сыйдырған. Ознақайлы Ирина Слепова 101 яшын белгіләп өтті. Ұшатты. Менің қызыма ұшап қалды енді. Бірінші тапқыр шындай неде қонытамыз. Күлкі терапиясы. Қара көз артистлары хастаханада ятушы балаларға бейрем ұйыштырды. Детейлинг үзәктәге шират арқасында конфликт атышқа әйләнә. Әлмәт районында яшәүче 52 яшьлек Ират үзен ширатсыз үткәрмәгән өчен икенче көнне корал алып килә. Фаҗига белән тәмамланырга мөмкин булган инцидент буенча җинаять эше кузгатыла. Бу көнне үзәктә эшләүчеләр ничек искә ала һәм атучыга нинди җәза яный? Бу сорауларга җавап алдагы минутларда. Конфликт нәкъ менә биредә 2 июль көнне кич белән башлана. Ират килеп, ширатсыз үзенең машинасын юлларын сорый. Тик уңай җавап алмагач, ул сүгенү сүзләре әйтеп, биредән китеп бара. Ул вакытта биредә эшләүчеләр аны кире яңадан әйләнеп кайтыр дип уйламый да. Беренче ото Сергей Федосеев кабыла. Детейлинг үзәктә эшләүче соңгы мизгелдә башын бераз читкә алырга өлгерә. Сначала он, когда зашел, он что-то сказал. Потом снова заходит, уже с пистолетом. И ровно мне прямо в лицо целится. И говорит, я вас сейчас убью. И просто выстрел. Меня оглушило, я вообще даже ничего не понял. Я начал отходить назад, он начал по Эльмиру стрелять. Вообще шок. Hücum вакытында детейлинг үзәктә барлыгы 4 хезмәткәр була. Аларның берсе хатын-кыз. Я начал немного отходить назад. Здесь стоял клиентский автомобиль. Ул миңа кулындагы әйберне төзәп килгәч, мин бераз артка чигенә башладым. Монда клиент автомобиле тора иде. Ул минем башыма төзәгәнне хәтерлим. Тик минем аягым таеп китә дә, мин егыла башлаганга аның атуы миңа эләкми. Мин шок хәлендә тиз генә торып башка машина артына качтым. Ул янә мине куып тотып капот атарга тырышты. Тик аны коралы 2 тапкыр отсечка бирде. Так скажем, сделал 3-й выстрел через капот, опять промахнулся. Потом он еще пару раз нажимал на курок, но у него уже были отсечки. Он зашел с таким зверством, как бы, ну, я не понимаю, то есть. Арсентий Мельников 3 июльне искә төшерә. Иртән эшкә барганда ул көнне больницада тәмамланыр дип уйламаган идем дә. Ул агрессия белән килгән Иратны тынычландырып, озатып җибәрергә тырыша. Тик һөҗүм итүче инде киттем дигәндә, кире борыла да Арсентийга төзәп ата. Последствия, ну, дырка в ноге. Врачи сказали, вот был на перевязке, ну, такая рана. Нәтиҗәсе аякта тишек. Табиблар мондый яра ким дигәндә 3 ай төзәләчәк дип әйттеләр. Йөрергә авыр, уңайсыз, таякка таянып кына басып торам. Аның белән тагын күпме йөрергә белмим, авырта, эшли алмыйм хәзер. Как бы последствия такие, как бы ужасающие, то есть так тяжело, больно. Ул көнне бинада булган башка эшчеләр мөгъҗиза белән генә җәрәхәтләр алмыйча кала. Һөҗүм ясаучы Ират барлыгы 5 тапкыр ата. Бер пуля Арсентий Мельниковның аягына тия, тагын берсе икенче клиентның машинасына, өчесе төзәгән урыннан читкән. Хезмәттәшләре яраланганнан соң ук детейлинг үзәк хезмәткәрләре ашыгыч ярдәм һәм полиция чакырта. Әлеге факт буенча тикшерү органнары Россия Федерациясенең җинаять кодексының 213 маддәсе 2 өлеше хулиганлык буенча җинаять эше кузгата. Шушы көннәрдә Әлмәт шәһәр прокуратурасы позициясен исәпкә алып, суд 52 яшьлек Әлмәтлегә карата агымдагы елның 3 сентябренә кадәр сак астына алу рәвешендә чик кую чарасын сайлый. Ознакайда яшәп гомер итүче тыл һәм хезмәт ветераны Ирина Слеповага 101 яшь тулды. Юбилейны котларга аның балалары, якыннары, хезмәттәшләре, район җитәкчеләре җыйналды. Озын гомер иясе янында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Ирина Антоновна 1925 елның 14 июлендә Оренбург өлкәсендә гаиләдә 3нче бала булып туган. 7 сыйныф белем алган. Элемтәче курсларын тәмамлап, хезмәт эшчәнлеген почта бүлегендә башлап җибәрә ул. Соңрак нефть тармагына күчеп, шул юнәлештә фидакарь хезмәт куя. Ветеран сугыш һәм сугыштан соңгы авыр елларны да кичерә.
Ирина Слепова Ознакайда 1964 елдан яши. Тормыш иптәше белән бергә 2 ул тәрбияләп үстергәннәр. Бүген аның 4 оныгы һәм 6 оныкчыгы бар. Бик нык ярдәм итте, балалар үстергәндә нык ярдәм итте, карашты. Үзе бик иртә ятим калган ул. 9-нчы елгы сугыштан да кайтты, абыйсы тәрбияләп үстергән инде. Менә һәм минем иптәшемә 27 ел була үлгәненә. Олы малайының иптәше мин. Благодарность большая вам. Әнине котларга килгәннәре өчен без бик шат. Аңа иң мөһиме сәламәтлек, иминлек телибез. Тәрбия биргәне һәм укытып, белемле иткәне өчен рәхмәтебезне җиткерәбез. Учебу. Район башлыгы Марсель Шайдуллин юбилярны котлап Россия Федерациясе президенты Владимир Путиннан һәм Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановтан рәсми котлау хатларын тапшырды. Ихлас теләкләргә социаль яклау бүлеге, юбиляр эшләгән Татаис нефть компаниясе вәкилләре дә кушылды. Истәлек бүләкләр тапшырды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәт балалар стационарында ятучы балаларга бәйрәм бүләк иттеләр. Бүген хастахана клоуннары педиатрия һәм хирургия бүлекләре пациентларында кунакта булды. Кагыйдә буларак актерларга визит өчен сәбәп кирәкми, ләкин бу юлы ул бар. Бүген Каракүз фестивале старт ала, шуңа аны карый алмаячак балаларга артистлар тамаша күрсәтергә үзләре килделәр. Кызыл бурыннар, кызыклы костюмнар һәм көлке гримасалар. Клоуннар эшләрен башлау белән балалар хирургия бүлегенең стериль атмосферасы, ачык төсләр, көлүләр һәм уеннар белән тула. Берникадәр вакытка пациентларда авырулар һәм аларны дәвалаучы табиблар турында уйлар, кагыйдәләр һәм планлы дәвалау процедуралары юкка чыга. Түбән Камадан килгән кечкенә Олина Шамгонова палатасы яңа тәэсирләр, биюләр һәм клоуннар белән үзара бәйләнеш урынына әйләнә. Аның әнисе мондый ярдәм кечкенә пациентларга гына түгел, алар белән булучы әтиәннәренә дә мөһим ди. Минем балама таптылар подход, ниттеләр, киң киләделәр, ошатты. Минем кызыма нык ошап калды инде. Беренче тапкыр шундай нидә калнытабыз, чтобы клоуннар больницага килеп баланы куандырып. Клоуннарда алдан әзерләнгән бернинди сценарийда юк. Палатларда туган тамаша чиста импровизация. Наша работа, она наступает, вот как только мы зашли в палату, мы уже работаем. Безнең эш палатага керү белән үк башлана. Без үзебезгә, балага, әтиәннәргә, бер-беребезгә ирешергә вакыт бирәбез. Алар безне күрсеннәр, бераз безнең белән танышсыннар өчен һәм шуннан соң да уеннар уйлап таба башлыйбыз. Кайвакыт бала үзе безгә идея бирә. Придумывать игры, которые рождаются из ничего. То есть иногда бывает, что ребенок сам нам что-то подкидывает. Уңай хис кичерешләр дәвалау динамикасына турыдан-туры йогынты ясый һәм сәламәтләнүне якынайта ди Рената Халимова. Аның улы Кәрим пуп һәм плюс клоуннары уенын күзәтә. Мне приходит все равно как-то для детей немножечко какую-то радость приносит. Алар балаларга шатлык китерә, кәефләрен күтәрә, көндәлек тормышларын яңа тәэсирләр белән тулыландыра. Билгеле булганча, яхшы кәеф ул терелүгә зур этәргеч. Шулай күлләре безне бик куандырды. Рәхмәт бик зур. Хорошо, что так приходят клоуны. Хирургия отделениесеннән соң Марганцовка, пуп, фасолинка һәм плюс педиатрия бүлеге пациентларының күңелләрен күтәрергә китте. Бүген кич Әлмәттә 6-нчы Каракүз этномодерн фестивале башланды. Ул 3 атна рәттән ял көннәрендә барачак. Бу атнада калабыз халкын һәм кунакларын ни көтәчәк? Бу хакта алдагы минутларда. 17 июльдә Каракүз фестивален Алмаз шәһәр стадионында этнофестиваль ачып җибәрә. Узган елдагыча быел да аның төп асылы данлыклы Әлмәт ярминкәсе. Основная идеология нашей площадки, она не изменилась. Это популяризация корневой, аутентичной, музыкально-поэтической культуры. Безнең мәйданчыкның төп идеологиясе үзгәрмәде. Бу илебез халыкларының аутентик тамырларын ныгыту, музыкаль шигъри мәдәниятен популярлаштыру. Без бу юнәлешне җентекләп өйрәнәбез. Бирегә еш кына исемнәре бик танылган булмаган коллективларны чакырсак та, аларның һәрбере үзләренең кече ватанында нәкъ менә шушы борынгы мәдәниятне популярлаштыру өстендә эшлиләр. Һәм әлбәттә ел саен биредә тәҗрибә алмашу бара. Себя на своей малой родине сделали многое. Именно в области популяризации вот этой корневой культуры. И, конечно, каждый год происходят
такой обмен опытом. Гастрофестивальдә беренче атнада узачак. Бу юлы ул кунакларны татар һәм рус милли ризыклары белән таныштырачак. В дровяной печи мы будем готовить тамалау. Это нежное мясо ягненка, томленное на дубовых дровах. Утка по-деревенски, утка, запеченная в дровяной печи, будет подаваться с брусничным соусом и запеченным яблоком. Утын мишендә без томалау пешерәчәкбез. Бу имән утынында томаланып пешкән бәрән ите. Авыл шәүрдәк, ул соус һәм кыздырылган алма белән биреләчәк. Ысланып пешкән сыер ите, гриль зонада тәмләткечләрдә кыздырылган кваста томаланган сыер ите. Казанда әзерләнгән хуш исле күрдюк ат итеннән фарш һәм грильдә пешкән яшелчәләр белән катлама. Бу әзерләнәчәк сыйларның бер өлеше генә әле. Килегез, сыйланыгыз. 17-18 июль көннәрендә Алнас стадионында көтеп калабыз. Слои говядины с ароматным курдюком, фаршем из конины и печеных овощей на гриле. Вот. Ну, все такое в виде шашлыка. Вот. Пожалуйста, приходите, будем рады всех видеть. 17-18 июля на стадионе Алнас. Вузык заманча бию фестивале катнашучыларына танылган хореографларның остаханәләре белән сөендерәчәк. Уку-укыту программасы Нефтче мәдәният йортында уза. Кич белән Каракүз скверы ачык һавадагы театрга әвереләчәк. Анда Россиянең төрле шәһәрләреннән коллективлар һәм солистлар спектакльләр һәм перформанслар тәкъдим итәчәк. 17-19 июльдә Әлмәт иҗтимагый үзәге мода, дизайн һәм креатив индустрияләр өлкәсендәге проектларны берләштергән мәйданчык булачак. 18-19 июльдә исә Җиңел канатлар урам фестиваленең 6нчы фестивале. Ул Әлмәт драма театрыннан шарлауыклы буалар кадәр карнавал йөреше белән ачыла. Тамашачыларны клоунада, цирк һәм күршәк спектакльләре, променадлар, балалар программалары һәм этник перформанслар көтә. Әлмәтнең Җиңел канатлар урам театры 2 премьера, Тука спектаклен һәм туңдырма цирк клоунадасын күрсәтәчәк. География широкая в этом году. У нас даже представлены, понятно, что столичные театры Санкт-Петербург и Москва всегда здесь. Катнашучылар географиясе киң. Бездә башкала театрлары Санкт-Петербург, Мәскәүдән тыш Самара, Пермь, Түбән Новгород, Казаннан Идел буе театрлары булачак. Владивостоктан яшьләр театры оча, Архангельскдан тагын бер яшьләр театры катнашачак. Ягъни бирегә илнең төрле почмакларыннан иң яхшы урам театрлары һәм яшьләр театрлары агыла. Стекаются сюда с разных уголков страны лучшие уличные театры и молодежные театры. Шәһәр паркында физик һәм эмоциональ иминлеккә багышланган Каракүз гармония, йога, сәламәтләндерү гимнастикасы, тән практикаларын һәм Россия, Бали һәм Таиланд осталарының традицион массажын берләштерәчәк. Ул Мунча фестивале кебек 19 июльдә уза. Чабынырга яратучылар быел шәһәр су саклагычы территориясенә күчәчәк. Анда оештыручылар 1500-гә якын кешене чабындырып җибәрергә вәгъдә итә. Программаны гаилә активлыгы, тематик ярминкә һәм гастрономия зонасы тулыландырачак. Мы начинаем в 10 утра и закончим в 6 вечера. В 8 часов будет идти банный фестиваль, будет 6 коллективных бань. Без иртәнге 10-да башлыйбыз һәм кичке 6-да тәмамлыйбыз. 8 сәгать эчендә 6 коллектив Мунчада Россия Идел буеның Мунча чабу чемпионнары булачак. Уралдан кунаклар булачак. Шуңа күрә килегез, сәламәтләнегез. Приезжайте, оздоравливайтесь. Мы сделаем все, чтобы вам было максимально комфортно. Радифа Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Йога һәм аэробикадан алып, бачата һәм пляж волейболына кадәр. Колабызда Татнефть спорт паркы сезоны проекты үз эшен дәвам итә. Актив юнәлешләр ачык һавада төрле яшьтәге дистәләгән әлмәтлене җыя. Җәй башында башланган проект тиз арада шәһәрнең иҗтимагый киңлекләрен актив яшәү рәвешен яратучыларны җәлеп итү үзәкләренә әйләндерә. Чираттагы тренировкаларда без дә булып кайттык. Дәртле музыка астына инструктор темпны билгели. Дистәләгән кешедән торган төркем тырышып хәрәкәтләрне кабатлый. Бирегә килүчеләрнең яше һәм физик әзерлеге әһәмиятле түгел. Тренировкаларга теләгән һәркем кушыла ала. Татнефти огромное спасибо, что вот уделяют так много внимания нашему третьему возрасту, нашему поколению. Это нигде такого нет. Бу үзеңне формада тотугына түгел, яңа кешеләр белән танышу, вакытны сәламәтлекне ныгытып уздыру мөмкинлеге дә ди Талия Вәлиева. Аңа 72 яшь һәм ул бер очрашуны да калдырмаска тырыша. Шул теләк, зур теләк белән йөрим шушы күнегүләр ясарга. Без монда сәламәтләндерәбез, үзебезнең хәлләребезне белешәбез. Безнең монда барсы да шундый яхшы сыйфатлы кешеләр җыелган. Рәхәтләнеп эшлибез, сөйләшәбез, аралашабыз. Паркның икенче зонасында тәҗрибәле тренер җитәкчелегендә катнашучылар асыннар башкара. Йога мускулларны, сеңер буыннарны ныгыта. Шулай ук организмга рухи күтәренкелек, көч-куәт бирә ди тренер. Ул йөрәк кан тамырлары, сулыш алу органнары чирләре, баш авырту, сызланулардан җәфаланучылар өчен аеруча кулай. Здесь мы дышим, вокруг природа, красота.
разные локации, и парк, и пляж. Задействуем водохранилище каждый раз на новом месте. Начинаем с дыхания, именно вытяжение позвоночника, вот это все. Катнашчылар йоганы кешегә кирәкмәгән уйлардан арынырга ярдәм иткәне, тынычлык биргәне, стресс борчылулардан, ару талулардан арындырганы өчен дә ярата. Күнегүләрне даими эшләгәндә хис кичерешләр белән идарә итәргә өйрәнәсең ди Ландыш Нәбиуллина. Бу юнәлеш белән быел гына шөгыльләнә башласа да, аның инде күп күнегүләр яхшы килеп чыга. Йога белән күптән түгел генә шөгыльләнә башладым, чөнки кирәк әйбер ул. Минемчә, бик ошый һәм саф чиста һавада булганга бик тә рәхәт. Тренировкалар атнага 2 тапкыр, шәшәмбе кич һәм шимбә иртәләрен үткәрелә. Сезон сентябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Шулай булгач, шәһәрлеләрнең хәрәкәткә кушылырга вакыты әле бар. Кухня интерьерын яңарту, косметика запасларын тулыландыру һәм өй өчен файдалы вак-төяк әйберләр сатып алу. Булар барысы да эко-маркет кибетендә. Монда бер түбә астында тормышта кирәк булган бар нәрсә топланган. Киштәләрдә кухня савыт-сабалары, шәхси гигиена товарлары, бакчада эшләргә җайланмалар. Безнең тормышыбызны уңайлырак итә торган 1000 вак-төяк. Кибет тагын да күбрәк шатлык китерсен өчен хуҗалар үз кунакларын ташламалар белән даими сөендерә. Бүгеннән кибеттә балалар һәм иратлар өчен җәйге аяк киемнәре бары 250 сумнан. Шулай ук җиләк-җимеш савытларына 10% ташлама. Кибет Әлмәт шәһәре, Җәлил урамы 28 адресы буенча урнашкан. Рәхим итегез. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.